Jay'nin ne kurtası 14 iyul gününde tıgıdan efirde tapşırığımızna devam etimiz. Urtasına jittik Jay'nin dep indi bir şılırga aşıkmayıp aldı. Eli kıyaşlı, yaktı günler, vakitinde yağmurı da yağan günler kübürek olsun. İndi Allah'a Teala bizge tabiat bile kazaları vermesin. Sizin işler bilen yaşarga yazsın. Şu şekillerde tapşırığımızna devam etimiz. Rimma Hanım elege jırda tamadık şunda huzurlanıp tamadık oturdum üzümde. Hazırgi tamaşaşıga klasik eserler gerek mi degan so'rov kelib basa. Mana bu jumga kişi muzika humoristik tomoshasidan olingan yozmaydi bizning onda darslarni tomoshachilarimizni qarasak da bir diqqat bilan tinglab o'tiradilar. O'zingiz nima fikrda? Bilgili kerak cheginde klassik muziksiz, romanslarsız bo'lmay. So'nggi yillarda mana men ikkinchi diskni chiqardim deb aytdim. Bitta u ko'pincha shu romanslardan Rustam Yakinlarida bizning klassik Necip Cihan romansı var. Şuna göre romanslarsız olmay. Men bir rahatlanıp onlarına boşqaram. Mana özümde tanlap oturdum. Şundan da tanlagan sayin tanlası kele turgan jırlar. Belki bizge men agına şulaydır endi ol. Özüm jırlagas dep konsertlarda belki ikincisini de qoyup qoyup şaqta şundan da tege көңілдірек жыр, енді тойған, тұрмышта да бұлай ауыр, аман ауырлықтығына жырламағыз деп, бір ойлағанда ауырлық та түгіл енді. Ол теге кішінің жүрегінен шыққан нешіктер сауғышыларын шулай шығара тұрғандыр бәлки кіші. Біздің татар халқы ғұмымен ерата бет сауғышы жырлар. Мен өзімде шулай, классик жырлар еш шексіз керек. Керек, оны ешілер де біліп, ешітіп өтсін еді. Шоңа күрә мен қошына берлі қиялланып нетіп тұрам еді. Елға бір тапқыр ішлесем еді мен шутик оркестрі білән концертті бел сайын болып шықмай білгілі. Әмәлекен теге мүмкіншілік болған сайын шушы оркестр білән мен концерт берер едім. Берге тырышамда. Çünkü bütünle ikinci türlü özünü his edesin. Balık da bütünle ikinci türlü tanlay. Anasın şu kadar çok eytelerinden rahmet bile şunday konsept işleğeniz, şunday repertuar için deyip şuna göre bik kere bu. Hem hazırlıklı tamaşa şekillerine mındı konsertlarga күзәтеп бару буенча әйтеп була. Менә таләпчән тамаша шекелле. Сез үзегез менә тамашачыларга карата таләпчәнме? Таләпчән дип тамашачы теге нәрсә диләр, сатып алучы гел. Хаклы. Бер хаклы дигән шикелле тамашачы килә инде ул. Килгән икән, ул инде теге сине яратып килә. Оннан нәрсәдер таләп итеп түгел, аларга кирәкле җир дип түгел. Менә шусын өчен бөтен көчеңне биреп, бөтен көңелеңне биреп, бөтен йөрәгеңне биреп җырларга кирәк. Рухи канәгатьлек. Аннан соң теге әзерлекле тамашачы килә дип әйтеп булмый. Яшьләр дә менә килсә, алар аннан соң телевизордан карау белән сәхнәдән тыңлау бөтенләй икенче ул. Икесе икәйдә. Сәхнәдән тыңлап, шуннан да хозурланып утырасың. Анда яшьләр дә бөтенләй икенче төрле уйлый башлый, карый башлый. Менә мин шулай дип уйлыйм, һәм дөресе дә шулай. Яшьләр күбрәк булсын. Концертларга, мондай концертларга күбрәк килсен. Классик концертларга да яшьләр күбрәк килсен иде. Дөрестән дә интернетка, телевизорга гына ябышып яту дигән нәрсә түгел, чөнки бер җырның яңгырашы да телевизордан бөтенләй ишетелсә, аңа гашык булып кайтарга мөмкин тамашачы. Дөресте шулай. Алдагы тәбрикләү сүзе безнең Шүпрәле якларына юлларына кирим Шүпрәле районы, Иске Шүпрәле авылында яшәүче 9 бала анасы, субханаллаһ, анасы Халюлина Султания Гафиятулла кызына 15 июльдә 85 яшь тула. Кадерле әниебез, ихлас күңелдән юбилеең белән тәбриклибез. Бу дөньяга син булганга без бик бәхетле. Синең ягымлы карашыңны тою, синең мәгънәле киңәшләреңне ишетү зур шатлык безнең өчен. Әле тагын узак еллар балаларымның игелеген күреп, җан тынычлыгы белән кирәклегеңне тоеп саулыкта яшәргә ятсын сиңа. Карашларың җылы яңгыр кебек. Елмаюың айдай сөйкемле, шәфкатеңнең игешиге юк бит, кояш чәчкән нурлар шикелле. Бәйрәм иртәсендә иминлек, бар куанычлар гына теләп, барлык балаларың, оныкларың, туганнарың исеменнән кызың алсу. Нинди матур тәбрикләр сүзләре. 9 бала үстергән. Субханаллаһ. Бик зур гаилә карап утыра дигән шушы мизгелләрдә. Инде җырларга килгәндә безнең кайсы санны ачып карар икән? Кайсы санны башлык әле 3-нче елны 7-нче сан. 7-нче булсын. Ачып карыйбыз. Мәликә башкаруындагы җырыбыз. Нәкъ шушы тәбрикләү уңайыннан яңгырый.